Bismillahirrahmanirrahim. Rahmeti hem merhameti bizlerge şeksiz derecede keng bulgan Allah ismi bilen başlayız. Assalamu alaikum aziz milletteşler. Selam sizge Balkış programmasının dostları. Bugün biz sizge 3-nji çıgarılışыбызны takdim etebiz. Rabbim hikmet bilen aş bizning köngüllerini. Halkımız anlasın bizning sözlerini. Uzgan programımızda biz ilahi şişmelerini көрсөткөн edik. Ondan soň bek köp haberler keldi. Şişmelerini, ilahi şişmelerini көргөч, bizning jir suğa bulgan muhabbetimiz tagın da arttı dediler. Әйе, bu bizning ruhlarımızın yağısıdır. Halkımızın muhabbeti, ol onun medeniyetinin derecesi, onun faziletini көрсөтүші bir işarattır. Bugün ihlas saati minutlarında biz tomoşaçılığa нәрсе takdim etebиz әле? Ufa baş kalabızını nurlandırgan İslam sanatının festivalinden reportaj, büyüklerimizin, fikir adamlarımızın çıkışlarını takdim ederbiz. Ehl-i sünnet galimlerimiz aytgancha, galam büyük bir kişidir. Kişi de kichkina bir galamdir. Bu cihatdan sizning fikringizga kim üretti deb isimlangan nafis filmda taqdim etishamiz. Международный художественный фестиваль «Искусство мира ислама» 2016 с 3 по 28 февраля в Башкирском государственном художественном музее имени Нестерова. Каллиграфия – это геометрия души. Ждем вас. Здесь я вижу разные люди, и разные национальности, и, несомненно, разные мировоззрения. Но мы пришли сюда, я вчера только услышал об этой выставке. Я благодарен ее устроителям за то, что здесь, уфимцев, башкортостанцев, вы стараетесь познакомить и с миром ислама. Именно через каллиграфию, письмо арабское. Но это не только арабское, это письмо Корана. Значит, божественные слова выражаются этим шрифтом. Народов очень много. Десятки и сотни, а шрифтов не так много. А если вообще говорить об искусстве, что оно такое? Почему люди волнуются, когда видят какое-то произведение? Даже в пещерах, на скалах, когда находят какие-то рисунки, и не совсем даже понятно, чуть-чуть проглядывающиеся, весь мир возбужден, а потому что человек – это высшее творение Бога. Человек очень любознателен. И человек ни минуты не может ничего не делать. Поэтому человек, чуть-чуть свободное время есть, он и наскальные рисунки делал, окружающий мир в нем отражал. Поэтому искусство, здесь имамы есть, богословы есть, оно угодно Богу. Потому что Всевышний нас создал, у нас говорят «яратта», создал. Но в слове «яратта» хоть по-башкирски, хоть по-татарски, хоть по-турецки, создал с любовью. Не просто так, слепил с глины, дал ему душу. Нет, с любовью создал, чтобы он продолжал что-то делать в этом мире. А что-то, оно должно приносить пользу и тебе, и окружающим, и радовать других. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: «Афдалюль а'мали ба'даль имани идхалю сурури фи кальбиль му'мини». Наилучшие из деяний человека, любимые Богом, привнесение радости уверовавшим. Понимаете? Если ты кого-то порадовал, значит,
твое деяние угодно Богу. Нарисовал красивую картину, написал красивым почерком письмо, создал какое-то творение, но при внесении радости уверовавшему. А кто такой уверовавший? Разве мы можем разделить на мусульманина, на христианина, на иудея и других? Уверовавший тот, который признает, что этот мир создан Богом. Если он осознает себя частицей этого мира и знает, твердо убежден, что весь окружающий мир, и солнце, и луна, и звезды, и планеты, и каждый лепесток, каждый листок, каждая ракушка создана Богом. Все можно рисовать, но по исламу человека рисовать порицается. Потому что человек – такое создание Бога, неповторимое каждый из нас. А письмо арабское, вот здесь мы сейчас познакомились, смотрели, и из Ирана, и из Дагестана. И здесь наши уфимские тоже писали. Сколько любви и времени на это потрачено. Кто пишет по-арабски, прекрасно знает. Если на грамм ошибки есть, в письме это сразу видно и тебе, и кто читает. Рука дрогнула, чуть-чуть пошла, если даже ты что-то волнуешься, кто-то, когда ты пишешь, вошел в дверь и ею хлопнул, рука, если у тебя дрогнула, она сразу отражается в письме, как вот эта электрокардиограмма есть сердце, сразу на письме это обозначается. Уже любой человек скажет, что-то тут с ним случилось, рука дрогнула. Это божественное письмо. Им написан священный Коран. Этим письмом писали сподвижники пророка Мухаммада. Наши предки более 1400 лет писали на нем, этим письмом. Когда после 1917 года, в 20-х, даже сначала на Яна Алиф придумали, арабские письмо изменили, упростили, потом латиницу ввели, потом на кириллицу. И вот в журнале «Наука и религия» в советское время писали. То, что мы уничтожили арабское письмо, мы под корень подрубили культуру от религиозных корней. 1400 лет наши предки им писали, сейчас наша молодежь это не может читать, не может понять. Эти книги для нас как китайская грамматика, как китайское письмо. Поэтому я сердечно благодарю всех, кто вот сюда представил эти экспонаты, кто с таким усердием и с любовью писал, и вам за то, что всех нас собрали, и за то, что известнейший музей Нестерова участвует в таких добрых делах и сближает людей разного мировоззрения, разных вероисповеданий, но в доброй братской обстановке стремление познать. Это детские чувства. И чтобы она никогда нас не покидала, сердечно благодарю вас. Разрешите выразить искреннюю признательность творцам этой красоты, организаторам выставки. И пусть исламское искусство умножает в нашем мире добро и красоту.
Рахмет. Битенлик, халык, тазалык, байлык, барыгызга мира вам всем и добра. Международный художественный фестиваль «Искусство мира ислама» 2016 с 3 по 28 февраля в Башкирском государственном художественном музее имени Нестерова. Каллиграфия – это геометрия души. Ждем вас. В течение 20 с лишним лет, когда я выступал на минбарах в мечетях, я всегда старался говорить больше о религии, но почему-то мало и очень мало об искусстве ислама в том числе. Это неотъемлемая часть нас. Религия, ислам – это образ жизни и культура, и исламская культура в том числе. Мне теперь хочется поблагодарить вас, что вы открыли еще одну дверцу в моем сердце для познания и для моих проповедей среди моих прихожан. Я верю, что это начало этого музея, оно отзовется по всей нашей России, а лучше по всему миру. Как тут мирно живут, как тут существуют люди, какое здесь отношение и гостеприимство, этому можно только позавидовать. И несмотря на то, что здесь немножко тесно, мне кажется, это достойно миллионной аудитории. Прекраснейшая композиция, прекраснейшие и те вещи, которые я видел раньше. Я сейчас их увидел совершенно в другой рамке, совершенно другое оформление. Открылось совершенно другие чувства и воспринимаем. То, что читал, то, что учил, заучивал, я даже так скажу, сейчас совершенно по-другому. Оказывается, можно по-другому видеть. И видеть так, как видит другой, это важно. И это надо нам сегодня научиться этому. То, что есть сегодня в человечестве, доброе, красивое, нужно передать. И правильно сказали, тем, вот уважаемый наш муфтий Хазрат сказал, тем, кто придет после нас. И я надеюсь, это, иншаллах, и произойдет. Международный художественный фестиваль «Искусство мира ислама» 2016 с 3 по 28 февраля в Башкирском государственном художественном музее имени Нестерова. Каллиграфия – это геометрия души. Ждем вас. Сегодня, во-первых, праздник. Праздник на нашей башкирской земле. Вы понимаете, уже становится традицией проводить международные мероприятия. То у нас ШОС-БРИКС, то у нас какие-то фестивали. И сегодня, наверное, самое такое правильное, главное мероприятие – это действительно мир ислама. Мир ислама. И сегодня мне хочется передать поздравления и приветствия от имени руководителя региона Рустема Закиевича, который, к сожалению, не смог сегодня, но хотел присутствовать. Вы знаете, он очень интересуется, и он бывал, значит, с иранской делегацией знаком, очень мечети и Ихлас. Но самое главное, хочется отметить, видите, как можно передать вот именно то, что ты хочешь сказать языком Бога. Посмотрите, это же и Коран написан этим буквами. Правильно сказал уважаемый наш верховный муфтий, что это труд, это талант, это действительно надо быть, наверное, художником, надо быть человеком, пронизывающим верой, чтобы так держать эту авторучечку, которую нельзя отрывать, нельзя ничего подмазывать. Вот мы сейчас с ним прошлись, и для меня это действительно открытие. И, конечно, сегодня наша республика – это субъект уникальный. Правильно было здесь сказано. Мы живем 160 национальностей, 20 видов религий. Вы понимаете, если в это же пример всему миру. И самое главное, мы сегодня здесь чтим великую религию ислам, которую пытаются использовать во всех, извините, злостных преступлениях. И пытаться прикрыться этой великой религией, великой культурой. И вот эта выставка, она еще раз показывает каждому человеку, что ислам – это культура, это вера, это действительно тот фундамент религии, на котором мы живем. Ne kadar şatlıktır ki bizlerge balkış kile, gündelik meşakkatlerden, sağışlardan, hasretlerden ayırgan bir programma başlayız. Балкыш программасында сез милләтебезнең йөзек кашы булырдай шәхесләре, күркәм гаиләләре белән танышырсыз. Jımğa,
һәм һәр җомга кичке сагат 8-дә очрашкан сайын без сезләргә җан тынычлыгы бүләк итәчәкбез. Балкышны карагыз, Кабат-кабат карагыз. бергәләшеп карагыз. Кем өйрәтте? Бу кечкенә сөйкемле кош әүвәл җансыз бер йомырка сарысы иде. Соңыннан Раббimiz аңа җан бирде. Йомыркадан чыкканда исә аның өчен талпынып сөйнгән анасын һәм атасын күрде. Аларның сөюләре белән назланды, тукланды һәм үсте. Ниһаят ул үзе дә оя түзеп балалар җитештерәчәк хәлгә килеп җитте. Парлашып туйга әзерләнә башлаган кошларга әлбәттә беренчедән оя кирәк. Ояның ничек төзелгәнен моңа кадәр һичбер җирдә күрмәде. Чөнки дөньяга күзләрен әзер бер ояда ачкан иде. Һич кем аңа оя корырга өйрәтмәде. Ләкин ул бу эшне ничек башкарырга икәнлеген бик яхшы белә иде. Оя өчен беренчедән җайлы бер ботак кирәк. Соңыннан уңайлы шәкелдә яфраклар беркетеләчәк. Аннан соң җепсәләргә үрү, төенләү эшләре башкарылачак. Моның өчен аңа эш кораллары буларак 2 аяк, 1 бурын томшыгы җитә инде. Көннәр дәвамында ял итмичә башкарылган бу эш азагында оя җайлы бер хәлгә килә. Нинди осталык белән эшләнгәне әллә каян күренеп тора. Һәрбер бәйләме зур бинага беркетелгән кирпеч кебек. Бер үлчәм, бер максат белән ясалган. Карагыз әле шушы кышчыкның башкарган эшләренә. Һәр кошның үзенә генә хас булган оя ясау сәнгате, осталыгы бар. Гүя һәр берсе башка бер галәмгә бу сәнгатне барып өйрәнгән дә, соңыннан бу дөньяга җибәрелгән диярсең. Ояларын шундый бер осталык белән төзиләр ки, хәрәкәтләрендә һичбер очраклылык юк. Барысы да күренмәгән бер кул белән эшләтелә. Шулай да бу кошчык оя кыруны анасыннан да, атасыннан да, я булмаса башка бер кошлардан да өйрәнмәгән. Бер кемнән дә күрмичә, беренче мәртәбә ясаган ояны еллар дәвамында күп тапкырлар эшләгән оста кебек башкаралар. Шулай булгач, кошчыкка бу сәнгатьне өйрәтүче кем? Бу сорауларга җавапны башка җан ияләреннән дә алырга мөмкин. Теләсәгез, бал кортыннан сорагыз. Сиңа бал җыюны кем өйрәтте? Кем илһам итте? Я булмаса, үрмәкүчтән сорагыз. Сиңа ау шелтәре үрергә кем өйрәтте? Үбәлекләрдән дә сорагыз. Куыш төзергә һәм эченә киреп ятарга кем боерды? Җир кырмыскаларыннан да сорагыз. Яки үзегездән дә сорагыз. Сиңа
öyrənüni kim öyrətdi? Bütün soravlarının cevabı birdir. Rabbim, sen bütün zayıflıklardan, hatalardan, yetişsizliklerden yıraksın. Dan sana, ya Rabbi. Biz bit, ne barı senin, bizge öğretkenlerini gine bilebiz. Hiç şeksiz, sen galim, sen hakim, sen her nersege kişi jituşi büyük zat Rabbimiz. Ege, sanat ol medeniyetimizin şaktı zor ölüşü. Sanat ol kişilerinin işki ruhları, hisleri bilen varlıkka kelgen işçenlikinin tügelligi, güzelliği, dürsüregi sanat ol salattir. Kurasiz Rabbimiz Allah bu sanatını canlı hem cansızlar dünyasına, kuşlar hem hayvanlarga da ilham etken. Endi adam balasının sanatı, onun uyu, akıllı, duyguları arkalı ona şulay kamilleşe. Yüzük kuşları balkıyaşak. Şularның birisi көрнекле галим, лингвист, türkolog. Ул безнең bütün jurnalistlарның, безнең буын филологларның укытучысы Алмаз Галимҗан улы Шайхулов булачак. Gali janapları Almaz Şayxulov, şöhretli dil bilgisi. Nak galimlerimiz aytgancha, quyosh yer yuzini yoqtirta ekan, so'zlar bandalarni, kishilarning ko'nglini yoqtirta. Алмаз Галимҗан ул турындагы сәхифәбезне рәхәтләнеп карагыз. Hayırlı saatler. İlahi şöhret, püxtəlik, zəvıqlılıq, zatlılıq. Kitaplar dünyasının, fen dengizinin ilahi lezzetin duyuşu Алмаз Галимҗан улы Шайхулов 1945 yılının 21 октябрында Туймазы шәһәрендә гади генә, ләкин төптән бик зыялы гаиләдә дөньяга килә. Әтисе мич чыгару остасы, ә менә бабалары мулла, тамырлары укымышлы нәселдән була. Бибисары әби белән Бостан бабай Алмазны гарәпчә укырга, язарга өйрәтә. Аңарда бурынгы язмаларга кызыксыну уята. Көн чыгышка, аның зирәклегенә, бөеклегенә карата мәхәббәт тәрбияли. Менә каян килә булачак профессорда тарихияткәрләргә мөкиббәнлек. Алмаз Галимҗан улы Шайхулов әлеге көндә Башкортстанның һәм гомумән Рәсәйнең фән дөньяһында иң күренекле белгечләрнең бере. Минемчә, аның һымак белгес бүген юктыр. Чөнки ул Урал Алтай телләрен, төрки телләрен иң тәрән ныклап өйрәнүчән. Бу беренчедән киң билдәле булган СССР дөньяһында һәм әлеге ул күп академия науктарның агзагы. Икенче яктан инде рухи ягынан караганда мин аны сагыштырыр идем. Мына элекке 19-нчы булаттагы татар галимнәре белән, татар интеллигенциясы белән. Мына аны карап торам, аны онытылган. Теге манералары, аристократизм хатта бар шундый ниндәйдер рухи дөньялыгы һәм бик интеллигентлы кеше. Һәм минең белән мына бер 30-20 елдан ашу дус бул. Мин дә уйдым мына көнчыгыш телләрен күп яратып өйрәнеп беләм, уялла һәм дә инде бер телдән мин өйрәнүенә ул сәбәпсе булды. Төрек телен ул миңа ынтылыш бирде. Мин хәтерләйм ул көннәрне, шуңа күрә миңа бик рәхмәтлемен. Һәм мин уйлыйм инде ул рухи яктан бик зур кеше. Әйе, шуннан да бүгенгедә күз алдымда 4-5 яшьләр булган бер мезгилдә
Бибисара аби бу әтиемнең әнисе үзенең янына утыртып, Алмас улым, менә синең белән без хәреф таный башлыйбыз әле дип, өчүчланган калын бер каләм биреп, үзенең язганын кабатлаттырып өйрәтә башлады. Бу вакый ул вакытта инде тормышта түгел иде, мин 4 яшьтә булганда ул вафат булып куйды. Ләкин бабайның әле булса үзенең Коръән битләреннән нәрсәләр укыганын минем үзенең карнына утыртып тыңлата иде. Күрәсең, чыннан да бабай Бөгелмәдә мөфти булган мәдрәсәдә укыткан, әби авыстай булган, оныкларына да мин аларның беренче оныгы булганмын. Шуңа күрә инде теләкләре нидер дәрәҗәдә бүген аңлашыла. Әтисе кичләр буе ни күчереп утырганын кичкенә Алмас соңрак аңлый. Ул кул язма минем кулымда, 300 биттән артык кул язма ул. Менә шуларны исәпләп булай дип әйтәләм. Күрәсең, әти үзенең атасы Бастам картның шөгылен дөрес юнәлештә миндә алга барышын, үсешен күрәсе килгәндер. Шуңа күрә ул миңа әйтте: "Алмас, кеше исемнәре бу бик кызык, безнең ару шәҗәрәбезне төзергә кирәк." Алмас Галимҗан улы хезмәт юлын укытучы булып башлый. Башкортстан дәүләт университетының татар-урыс бүлеген тәмамлагач, тагын 2 ел Туймазыда балалар укыта. Аннан Мәскәүдә СССР Фәннәр академиясында аспирантура уза. Төрки чыгышлы татар һәм башкорт исемнәре дигән темага кандидатлык диссертациясын яклый. Шул дәвердән бирле инде ул БДУның татар филологиясы кафедрасында эшли. Инде 5нче ел кафедра белән җитәкчелек итә. Татар теле һәм әдәбияты белгечләрен югары кимәлдә әзерләү, үзенә алмаш, яшь галимнәр тәрбияләү аның изге бурычы. Үткән гасырның 75нче елларында Мәскәүдә Тел гыйлеме институтында бу СССР Фәннәр академиясе дип атала бер вакытта күренекле галим Николай Александрович Баскаков җитәкчелегендә халкыбызның борынгы ислам дине килеп кергәнчә кадәр кеше исемнәре турында диссертация язарга насыйп булды. Һәм шунда Николай Александрович әйтте инде: "Алмас, мөмкин булса, бер 5-10 елдан соң минем кырга килеп консультациягә яңадан утырырбыз. Бу тема бик тирәншләнде, канагать булып калдым." Менә шундый үгет-насихат белән кайтып кителде һәм 90нчы елларда, анча каршы вакытта инде Николай Александрович мәрхүм иде. Мин Әтһәм Рәхимович Тенишевка мөрәҗәгать иттем. Алмас Шәйхулов Башкортстан дәүләт университетында уникаль лаборатория оештырган кеше. Идел буе Кама Урал этнолингвистика төбәгендәге төрки, монгол, фин, уйгыр, славян халыкларының рухи мәдәниятен өйрәнү, студентларны гыйльми эшкә җәлеп итү буенча әлеге лабораторияга тиңнәр булдымы икән? Биредә республиканың 54 районы энциклопедиясе нигезен тәшкил итәрлек бай картотека тупланган. Әнә шулай, профессор ярты гасырга якын гомерен тел фәненә багышлый. Хәзер инде аның юлын дәвам итүче шәкертләре дә байтак. Бигрәк тә аның инде студентларга якын, шундый үзенә тиң итеп каравы, шундый җылы мөнәсәбәте, һәр вакытта аның инде студентлар белән тигез итеп сөйләшүе, дәрес буенча гына түгел, башка фән темалары буенча гына түгел, тормыш турында да сораштыруы, аларның хәл-әхвәлләрен белешүе, бу һәр вакытта кешене үзенә якын итә торган әйберләр. Алмаз Галимҗанович миңа китапка мәхәббәт уяткан кеше, фәнгә мәхәббәт уяткан кеше. Гомумән алганда тормышка мәхәббәт уяткан кеше. Чөнки инде бүген дә әле без гаиләдә яшәгәндә инде тормыш иптәшем Әдилә әйтә: "Менә монысы Алмаз абиныкына ошаган. Монысы Алмаз абый әйткән сүзләрдер" дип искә алабыз аны һәр вакытта. Алмаз Шәйхуловның гыйльми эшчәнлеге күптән инде Русия чикләрен чыгып киткән. Ул Венгриядә, Германиядә, Төркиядә, Казакъстанда, Кыргызстанда, Азәрбайҗанда, Үзбәкстанда узган халыкара фәнни конференцияләрдә катнаша. Алматыда Евразия университетында
Анкара университетында лекциялар укый. Профессор китаплар стихиясы белән яшәүче кеше. Аның шәхси китапханәсе гайре пөхтәлек кенә түгел, илаһи бер система, уң акыл камиллеге үрнәге. Инде университетта укый башлаган 65 елдан бирле китап җыела әкренләп. Әлбәттә, ашамаска да туры килдедер инде, качагында әтидән дә акча сорап торырга туры килгәндер. Ләкин китап Мәскәүдә күп җыелды. Һәм бу китапның тәртиптә булуы кирәк информацияны, кирәк хәбәрне тиз табырга ярдәм итә ләсән. Әгәр дә хәтерендә булган сызганаларның ачып карасагыз, һәр бите сызгаланган, шуны табыр өчен хәтердә ниндидер бер контакт булырга тиеш. Мин бу фикерне кайдадыр укыганым, кемнәндер. Алдым, ачтым, теләсә кайсы китаптан кайда сызганымны беләм. Алам, карыйм, дөреслим. Чөнки соңгы вакытта бик хаин күчерүчеләр үзләренең китапларын тегеннән менән тарткалап, үзгәләп кенә эшлиләрдә, үзләре уйлаган сымак китереп чыгаралар да, ләкин андый китапларның бер дә файдасы күренми. Мәсәлән, ни өчен бүгенге көндә төрки халыкларының күбесенең этимологик сүзлеге юк? Гапади сәбәп. Чөнки этимологияның эшен ачыгыр өчен сүз тамырларының формалашуын, кешеләрнең дөньяны танып белү процессын, табигать, кеше җәмгыять танып белү аңламында күрсәтергә кирәк. Шуны эшләмичә торып, этимологик сүзлек юк. Менә бу җәһәттән минем Казакстанда басылган 2 китабым нәкъ шушы сорауга җавап бирә. Галимнең китапханәсе үзе өчен генә түгел, аның студентлары, аспирантлары, хезмәттәшләре өчен дә бер хәзинә. Минем Англиядә, Швециядә чыккан кешеләрнең сүзлеген ксерокопия эшләгәнмен, мәсәлән, Старстенның, Дебоның. Инде алфавит буенча тезелгәннәре, монда алфавит каян башланган А хәрефеннән, булар барса да менә бу сарыга кадәр тел белеменең актуаль проблемаларын юнәлешләре бирелгән. Менә бу каралар, булар диссертациялар әле укып ята торган. Астагы рәт монда менә тюркология, алтаистика, шушы фәннәргә бәйле булган мәкаләләрне журналлардан ксерокопия итеп алгач, шунда салып куям инде. Аспирантлар, докторантлар консультация килсәләр, мин шул папканы алып киләм дә, аларга әйтәм, менә сезгә материал, менә күчерегез, алыгыз. Биредә менә үзәңгәрләр, бу җир су атамалары, топонимнар монда. Менә бу бүлектә җир су атамаларында кешесеннәр башка җирдә. Аста инде бу шушы 4 бүлеккә бүлгән. Менә мин әгәр дә тартып чыгарам икән бер кызылын, бу кызыллар шушы когнитив сфераны аңлата. Менә алар 4 булырга тиеш. Менә бу танып белү, монсы җәмгыять, тегендә кеше, алда табигать. Тормыш кыйммәтләре кешенең кыйбласын билгели. Затлылык ерак гасырлардан килә торган сыйфат. 70 елга якын гомрендә калыбын карадан саклаган, максатларына ирешкәндә бер вакытта да кешеләр һәм язмышлар аркылы атлап чыкмауны тормыш принцибы итеп алган Алмаз Галимҗан улының акыл, гыйлем тамырлары бик тирән. Безнең тукым Коркут атага бәйле. Менә Коркут ата дип язып куйган атемнең кулы белән шуңардан туган балалар Кулчан, Кулчанның балалары Адар, Адарның балалары Ураз, Күккүз, Ихмәт. Аннан соң Туктарлар китә, Адай, Жудук, Бик Мөхәммәд, аңлашыла инде Бик Мөхәммәдләр монсы ислам динен килеп кергәч. Хөсәйен, Әмин, Гомәр, Габдулсаттар, Мөхәммәд Хәниф, Шәйхел Ислам, Шәйхел Бастам, Галимҗан, Алмаз, Марат. Бәхетле кеше хезмәт белән дә, гаиләсе белән дә бәхетле буладыр мөгаен. Исеме дөньяви энциклопедияларга кергән. Халыкара академияләрнең шәрәфле әгъзасы булган. Хезмәте Башкортстанның атказанган фән эшлеклесе, Казакстан Республикасы Мәдәният һәм мәгълүмат министрлыгы алтын медале белән билгеләнгән. Муса Җәлил медаленә ия Алмаз Галимҗан улы Хәләле Фәнүсә ханымның ышанычлы тормыш юлдашы. Кызы Регина һәм улы Маратның сөекле әтисе һәм 6 оныкның дәү әтисе дә. Ничә буын студентларның яраткан укытучысы, мәшһүр галим, 7нче дистәсен тутырганда да яшь, эш куатлы һәм мәхәббәтле булып кала. Бер җөмлә булды ул минем үзем уйлап чыгарган түгел инде ул кешеләрдән җыелган. Кеше гәүдәсе аша, кеше башы аша үзеңнең язмышыңны җүннегә алып бара торган кешенең язмышы бер вакытта да җүннелек белән бетми. Мин моны бик яхшы беләм. Үзебезнең аралашкан кешеләр арасында да андый кеше аша атлап йөргән кешеләрнең бәхет күргән
күрмәдем әле мин. Һәм юлыбызда да бүген дә мөмкин кадәр кешеләргә ярдәм итәргә тырышам. Улуг халкыбызның шөһрәтле улы Алмаз Шайхулов үзенең булмышы һәм хезмәте белән халкыбызны хөрмәт һәм бөеклек иясе итәчәк. Улуг ислам галимебез Риза Фахретдин җәнәпләре булай диде. Без бетә торган кавым түгел, бәлки дөньяда мәңге торыр һәм башка милләтләр белән җир йөзеннән файдаланып яшәр өчен килгән милләт балалары. Безнең Раббыбыз Аллаһ, Пайгамбарыбыз Хәзрәти Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям, китабыбыз Коръан, кыблабыз Кәгъбәдер. Безнең гәзитебез Кызыл таң, журналыбыз Тулпар, балалар журналыбыз Әллүкидер. Бу хакыйкатьләр өйләребезгә ям, ашларыбызга тәм, йөрәкләребезгә илһам китерсен. Хөрмәтле телевизор караучылар, Балкыш программасына булган теләк-ниятләрегезне Кызыл таң редакциясы почтасына юллагыз. Әнә шулай аткан сайын алтан кирсен безгә аң дип дугалар кылмактабыз. Шуның белән безнең бүгенге тапшыруыбыз ахырына якынлаша. Исән имен яшәгез туганнар.